бақшасы бұл ауыл, туған ауылым ұранын, қабат-қабат ұранын, жашышымда құр сайрады, бақытыма юрады. Туған ауылым ұранын, қабат-қабат ұранын, башышымда құр сайрады, бақытыма юрады. Башышымда құр сайрады, бақытыма юрады. Исәміз, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, Кәмит Җәвитне яратып караучы, көле төп алучы тамашачыларыбыз, милләттәшләр, чыннан да менә шушы җырны җырлагач, хатирәләр яңарып китте. 60-нчы, 70-нчы елларда шыгрым тулы заллар, халык алкышлап, афарин кычкырып, кат-кат сәхнәгә бер җырчыны чакырып чыгара торганнар иде. Шундый йомшак, матур, тембрлы җырчы. Сүзем кем хакында икәнен аңлагансыздыр. Шушы җырны җырлап, безнең күңелләребезне әсир иткән татарның моңлы җырчысы Таһир Якупов турында. Менә бүген кунакларыбызда шул турыда сөйләшербез, чөнки Таһир Якупов исемендәге конкурсның җиңүчеләре, лауреатлары, оештыручылары һәм менә шушы җырчының яраткан шәхесләре дип әйтим инде. Шулаймы, фанатлары дип әйтсәм дә дөрес булыр. Сүзне Җәүдәт дустым синнән башлыйк әле. Җәүдәт Гилманов шушы фестивальне оештыручы. Кәмит Җәвитнең көтеп алынган кунагы. Шулай. Композитор, нинди регалияларын барбасында әйтеп бетерәм. Ну, яхшы кеше икәнеңне әйтмичә булдыра алмыйм. Ну, ярар инде, без күп сөйләшмик инде. Утыр. Утырабыз. Утырып сөйләшәбез. Булай, күп сөйләшми, утырып сөйләшәбез. Беренчедән, шуны әйтәсем килә. 1-2 ел элек башка кирде менә бу фестиваль турында оештыру мәсьәләсе. Бер яшь белән сөйләштек. Кем ул ди, Таһир абый Якупов ди, белмиләр яшьләр. Шундый җырчыны белмиләр. Шуңа күрә без менә Равил Насыйбуллин белән Теләче районы Искәҗәри авылының мәдәният җыртының директоры белән шулай сөйләштек тә, шундый фестиваль оештырырга булдык. Чөнки нишләп Искәҗәри авылы Таһир абыйның авылы дип әйтергә буланы. Алар бер колхоз инелек вакыты булган. Ничә елга бер оештырыла бу фестиваль? Ел сайын. Кая табып бетерәсез бездә конкурслардан? Әле без игълан итмәдек. Безнең инде заявка бирүче кешеләр бар. Яшы ничә яшьтән ничә яшькә кадәр? Менә 15-тән башлыйбыз. Чөнки нишләп 15-тән яшьрәк бирсәң, бик күп яшь балалар киләләр. Беренче конкурста 86 яшьлек бер хатын-кыз катнашты. 86 яшь. 86 яшьтә. Шуңа күрә теге безнең арада түгелдер бит. Кунаклар арасында. Безнең арада теге хатын-кызларны яшьләренә дәтмиләр. Аңар якын кеше бар. 18 яшьлекләр. 18 яшьлекләр дип сөйләш. Җәүдәт, күрәтеп рәхмәт. Әле бу турыда менә Кәмит Җәвит тапшыруда килгәч, капка төбенә килгәч, бу турыда рәхәтләнеп тагын да сөйләшәбез, чөнки кунаклар белән таныштырып китик әле. Беренчедән башлыйк. Беренчесе Рамил Зиннатов. Кайсы районнан? Биектау районы. Рамил Зиннатов. Алар дуэт белән җырладылар. Гөлнара Галиуллина менә алар дуэт булдылар. Биектау районы. Юк, син алай дибә, дип бер план итеп алар. Бер ирле хатында килгәннәрдер. Биектау районыннан. Ай, менә өлкән яшьтәге. Безнең арада иң яше. Гөлсима апа Сулейманова. Гөлсима апа. Ул халык театрларда күп еллар режиссер булып эшләгән кешебез. Гөлсима апаны безне тапшыруга килгәне бар бит. Бар шул. Әйтеп тора. Беләсең ничек җырлый ул? Ничек җырлый ул? Мин аны җырлаганын ишеткәнем бар. Җәүдәт, шуңа күрә Аллага шөкер, менә мондый кешеләр булганда, безнең татар сәнгате яши, мондый шәхесләр булганда. Сиңа рәхмәт. Мин Җавит, әйтмим аңгыр ничә яшь? Әйтмим. Но сан буенча икенче ул. Өлкән. Ну син аңгырдан карт күренәсең. Мин ишенче. Юк. Менә баян белән, кулында баян тоткан безнең Ренат Закиров. Ул безнең Камытамагы районыннан. Флюрапа Сулейманова. Варшавлынан. Ауылдашлармы? Иске Варшавлынан, әйе. О!
Әйтем, менә мотор итеп уйнайсың. Менә нәк Флюрапа җырлый торган итеп. Ай, ярата идек бит Флюрапаны. Менә хәтти яктан башлыйбыз инде. Киттем әле. Мен сәлә үзем таныштырыйм әле. Чөнки филармониялар эшләгән вакытта аның белән бөрек сәхнәләрдә чыгыш ясаганыбыз булды. Ул Камиджа үткәдә килгәне бар капка төбендә ничә тапкырлар утырдык. Хатын-кызлар арасында бердән-бер аккордеонда уйнаучы, ул гына да түгел, нинди генә уен коралы билсә дә уйный белә торган Люция Камалова. Фото иттемме? Ой, вообще бит. Яши искә төшеп иттеме? Ой, рәхмәт. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе ул мәңге онытылмый. Яши Яшь җегет безнең ул Булат Закиров. Алар менә бүген әти белән малай. Семейный подряд. Шулай да Алла ярдәм итсен, үзем дә беләм, семейный подрядның нәрсә икәнен. 40 ел бер сәхнәдә. Булат дустым, бик шат. Фердисә ханым Мифтахова. Ул күп еллар безнең здравоохранение, медицина өлкәсендә, но 18-19 яшь булган вакытта безнең дәүләт бию һәм ансамблендә солистка булып эшләгән кеше. Бүген узган әле безнең сюрпризлар, күчтәнәчләр булачак. Алла бергән булса, җырлыйбыз, биебез. Рахмет! Уяндыңмы? Шулай. Теге бер хатын да әйтә икән бит, ирем ныклап кочаклагач мине ярата дип уйлаганым, оказывается, эше икән дип әйтә ди. Шуңа күрә минсез яши алмасын дип әйтеп, бүтән тәрәзәләрне шарашып куйдым дип әйтә. Шуңа күрә елмайып кына торабыз бүген шундый көн. Чөнки җәмәгать Камит Җавиттә мин елмайган кешеләрне ныграк яратам. Дөрес әйтәм бит. Мәзәкләргә күчик әле җәмәгать. Мәзәкләр кемнән башлыйбыз? Кара, әйдә миннән башлыйк әле. Әйдә. Бисмилlah сорыйм әле. Бергә сорау бирәм. Менә оештыручы син, яхшы оештыручы син, оештырасың фестивальләр, ансына сүзем юк. Ник син үзең җырларда язасың, үзең җырламыйсың? Менме? Бер чемпионат, йөзү буенча чемпионат мира бара. Шунда аларда шундый бер гадәт бар икән. Кем беренче урын ала, аннан теге йөзүченең тренерын суга аталар икән. Берәү беренче урын алган, аның тренер алганнар суга атканнар. Теге мискин чүт батмаган. Ежалмый икән теге. Ежалмый икән. Мин аңладым, әгәр дә син сәхнәгә чыгып җырласаң, бөтен кеше качып бетә. Шуңа күрә мин үз урынымны беләм, шуңа күрә теге чыкмыйм да, җырламыйм да. Оештырам диң. Оештырам мин. Мин җырлый алмыйм. Рәхмәт, Җавдат. Рәхмәт, достым. Менә мондый конкурслар, фестивальләр оештыру җиңел түгел. Аны бит анда көч кирәк, анда сабырлык кирәк, сөйләшә белү кирәк, анда аның матди ягында кайгыртыра белергә кирәк. Шуңа күрә Ходай сиңа шушы талантны биргән. Бер кайчан да югалтма. Шушылай булып кал. Мин сине инде һәр бер 30 ел точты беләм. Шуңа күрә ничек барсың, шулай Аллага шөкер. Менә акыллык шул күзлекле була. Но мин шуны әйтәсем килә. Иң беренче әйтмим, кем иде? Артистлардан кем белән чыктым. Но икенче Җавит иде. Без Бәрәңге районына бардык. Аллага шөкер. Менә Бәрәңге районына без барып кайттык. Бәрәңге дигән сайын менә ашыйсы киләйин. Менә берәү әйтә икән бит, күзлекле кешедән көләргә ярамый. Сез аны хөрмәт итәргә тиеш. Ни өчен? Чөнки ул сезне күрер өчен акча түләп күзлек сатып алган дип әйтә. Шулай. Не, Җавит, теге шулай килеп чыкты. Мин бер районда, әйтмим кайсы районда, бер 10 көн булдым. Гостиница тордым инде. Шунда көн сайын иртә белән уяна идем. Ни өчен? Тәрәзә артында аста бер сандугач сайрый иде. Теге сайрый дигәч, бер кеше сүгенә иде. Но ул аның сүгенүләрен беләсезме? Менә теге сандугач кебек. Алай миндә сүгенгән кеше инде. Но мин аның кебек теге, мен теге сандугач кебек сайрый килешеп тора. Шулай мотор итеп, бер тапкыр көн сайын иртәнге 7 сайрый башлый. Иртәнге 7 сайрый башлый. Бер вакыт бит уянып китсәм сәгать 9. Җигрип чыктым урамга, сандугач кайда дип.
Мен әйтәләр, нинди сандугач, бүген суббота. Шулай итеп, менә, әйтәм бит, тырышсаң да алай. Эшкә киткән. Ял итә, ял итә. Ял итә. Қаралы Жәует ауы. Ай. Менә ике ир сөйләшеп утыралар икән, әйме? Ай. Берсе әйтә, "Қаралы дустым" ди. Менә мин ялкаулыктан көрәшергә китап сатып алдым әле ди. Тегесе, нәрсә, булыштымысың ди. Ой, белмим әле, укырга иренәм бит әле ди. Bunlara Сират сиңа бәгырым. Башта кем икәнемне Yok, әйтмим. нишин, менә Юк, сезнең башта шушы кем булып дует. эшләгәнемне әйтмим. Yok, нишин шушлай дует җырларга булдыгыз? Тембрлар туры киләме? Туры килә. Характерлар туры киләме? Бер-берегезне аңлыйсызмы? Нишләп? Юк, башлаган вакытта бердә туры килмидер инде. Без икебез дә социалистлар идек, моңа хатлык. Менә ничектер әни Кызым ди, аула кайтып ди, ак чәчәкләрне җырлап китерсең әле ди. Рамил белән берәр ничек әүштә Нинди ак чәчәкләр җигәр ул? Ак чәчәкләр кебек аппак. Нигә шуны җырла? Биргә яратам мин бу җырны. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, saf күңелле каласы иде. Урамда бер яшь кенә ир янына, мөләем генә бер хатын килгәндә, карагыз әле, сез бит минем бер баланың әтисеме дип сорый икән. Теге ир куркуга калган инде. Шуның куркуына калганын күргәндә, теге хатын әйтә ди: "Эй, мин аның укытучысы гына, борчылмагыз" дип әйтә ди. Мин үзем укытучы булганга шундыйларны карадым инде. Малай сорый икән. Әти, менә син банкир инде, банк ташыйсың. Менә кемнәндер акчаны аласыз да, кемгәдер шул акчаны кире биреп җибәрәсез. Аның ни файдасы бар инде? Ни файдасы бар? Улым, беләсеңме? Бана суыткычтан сал алып киләле. Малай сал алып килгәндә, менә хәзер бар, илтеп куй. Илтеп куйган. Кулыңны кара әле. Кулыңны май буялып калдымы дип әйтә ди. Апа жаным, сезгә шират җитте. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек, җырларда җырланса да, картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек, җырларда җырланса да. Менә бу сезгә исәнмесез дигән безнең сүзебез булды инде. Менә яшегездә сорамыйбыз. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләህ. Бүгенгесе көндә шушлай матур итеп капка төбенә килеп утырырлык дәрәҗәдә булгач, әле шушы фестивальне оештыручы Җәүдәт Гилманов әле чакырып махсус bütün kişiye de tetimi ol. Sizden derece, sizden avtoritet ale subhanallah iken deyip suyunip duram. O günleşir bilen günleşir. Rahmet. Sizin yaşlık bir tuşu kapkatıklarında ötken. Koy sıra yönden özünüz. Kapkatıklarında ötmedim benim yaşlık. Yok mu? Yok. Siz sıra züyge kırdınız mı? Sıra züyge. Vay alkışlar, nişan oturasınız. Elekece barasın rayonu hazır Sarman'a kaldı indi. Min şu rayondan. Sarman'dan? Sarman. Ay Sarman. Dik Moğol rayon. Şili saklav ağılı. Şili. Anlar Yanga Bulek'te okudım. Yanga Bulek'te. İlham Şakir'de bilen. Moğol'da. Eyde birer kuplit jırmı yapılmasa biremezek mi? Tış kürdüm biteli cemaat. Tışımda imiş. Min milyoner bulganman. Коммерческий, бәртіріскі біржі осап қойғанмын. Ирлер тапмаған оқшаны женесі мен тапқанмын. Вертолетқа доллар тияп, шет иллерден қойтқанмын. Имеш ақышта болғанмын. Коммерческий іш білен құшақлашып бүгішкенмін.
Президент Буш белән доллар акчамны капчыкка дөнгечләп тутырганмын. Акча капчыгым өстенә атланып утырганмын. Эй, куанам. Эй, шатланам. Карап капчыкка. Телефон шалтыраталар. Мин миллионер карчыкка. Алло. Димен телефонга. Кем әле бу? Кем сөйлей? Сөйләми бу? Ләләләм дип ламбады киен кили. Мин дә килим, җырлыйм имеш, яшәреп тә киткәнмен. Яшь ирләр, җегетләрне үземә гашыйк иткәнмен. Акча санарга тотындым. Алъяпкычымны киеп. Кемдер төрткөләп уятты. Тот капчыгыңны диеп. Уянып китсәм, каршымда басып тора Кудагый. Саташасың, әйләнеп жат, бисмиллаң әйт, Кудагый. Сумкам тутып жуклаганмын. Сумкам ише буш икән. Сумкам төбендә винсиям. Долларларым шул икән. Ой, рәхмәт. 82 яшьлек бабай бит врачка килгән. Врач әйтә икән, бабай нишләп йөрисең? Балакаем, өйләнәм. 82 яшьтәме? Син үз акылыңдамысың, бабай? Әй, балакаем, өйләнергә ният кылдым әле. Булачак хатыныгыз ничә яшьтә? 18 яшьтә. Ничек инде? Bir хәл булан итә калса, үлем китем фәлән булса, үлсә үлә инде, икенчегә өйләнермен дип. Мин менә шул кадәр җитди баянистларны күргән юк. Шул кадәр. Син идея шулаймы, тормышта да шулаймы? Булат, әтиңгел шулаймы? Ана Булат елмаеп тик утыра. Булат, әйт әле. Әтиң бер мәзәк сөйләсен әле. Хәзер теге яшә вакытта аптыраталар бит. Кашан өйләнәсең инде, кашан өйләнәсең инде дип инде. Бер җегеткә әйтәләр икән, кашан өйләнәсең инде. Менә 5-6 кызны алып кайтып карадым инде. Яни яшамаз дип әйтәди. Энкәңгә шаганнап кайта алайса дигәннәр инде. Әнигә шаганнап кайтканым, әтигә шамаз дип әйтәди. Теге берәүдә өйләнергә телим дип әйтәди. Теләк бар. Өйлән. Менә yüzük киеп караган идем. Бугазны бузып салдым дип әйтәди. Бала өйләнгән булсың әле юкмы? Юкмы? Ничә яшь булат? 28. 28. Әле. Значит, син әле 1-2 ел өйләнмисең, әле акыл кергән инде сиңа. Акыра, ярар. Өйләнү уйыныш түгел, шуңа күрә ул бит инде теге bir хатын ЗАГСка барганнар да, теге хатын подпись куя икән. Теге нигә нәрсә дип аталайды ул? Квитанция, yok kvitanция түгел, нәрсә дип ЗАГСның бар бит инде ни. Подпись куя икән, ире карап тора икән. Бу бүлмә инде ЗАГС кенәгәсе белән тагын бер хезмәт кенәгәсен алганын дип әйтәләр. Аңламый? Тагыра булат. Менә әтиң бер мәзәк сөйләде. Бер мулладан сорыйлар икән. Мулла абзый, менә син бер урыс сүздә кыстырмыйча вагаз укый аласыңмы? Пожалуйста, дип әйтәди. Bulunlarda yerim sine uyla, bulunlarda sağışın tular. Sayrı durgayın ağlanasqa koşa, көңіл сиңағына ұмтылар.
Şeşek jıyıp şeşek tutun Min kilermin karşına Hıyalında yürügen min ol Berden berdin yarısına Sinağına güle gideridin Kevgi şeşeklerinin barsında Kevgi şeşeklerden de nazlıra Kersiz mehabetin var sina Şeşek yiyip şeşek tutun Minkilerimin karşına Hıyalında yürüyen min ol Berden berdin yarısına Hıyalında yürüyen min ol Berden berdin yarısına Aferin ha! Ay rahmat, ay Bulat! Ben qarap turam. Değil mi Rınat? Bulat sen bunu kimgedir bit atap jırlıysan bit sen ha? Elbette. İsmini aytali, etin işitmesin, ne kadar aytali? Yok. Etin, eti feresteydi. Vay aytti. Etinde nisinde, anda enisi otura karşıda. Koyan isi. Ey bağırır. Rahmat sizga, rahmat. Mana bugün Xudoylar bilan tanıştırırman deganim. Xudoylar bilan. Bayan tavuşuna үйренген. Bu akordeon tavuşu ikinci bir. Ele bir sızdırıp ziynat. Davay. Tartalı, koy alkışlar. Diller tiridem, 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 tiridem. Yes. Diller tiridem, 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 tiridem. Rahmat. Evet. Sen bilip oturasın eken. Bana başına eğlendirdi apa canım, bildin mi? Kışka uğrunu taptın. Bana Zülfiye kurir. Ayya. Zülfiye kursun şol. Zülfiye kadar şu yaşka jiterge yazsın. Amin. Ötüp biterge yazsın. Allah aşkına. Sağ olup. Aytkeni var Zülfiye'nin etisi bilen iyisi 66 yıl birge yaşadılar. 66 yıl. Bizdeki Allah'a şükür. Aytmayayım pustiye. Pustiye. Ankara bir koytkaş etiden soradım. Eti mine aytem bana kiyo bulup kili vereyim. 66 yıl yaşadınız. Bir upkeleşken şahızını işitken yok. Ben aytem tirgeşken şahızını işitken yok. Enige bir kuterilip berilgenin yok. Bir naşar söz etkenin yok. Sirin eyteli degenin bizi uylanışkende sus kuyuştuk. Eğer de naşar söz eytesi olsa avuzdu kaplap uramga şahıp bitere gerek. Andı haller buldu mu degenim kiyev sinğaqın eytem. 66 yılının 56 yılı uranda saf havada uzdu. Şolay yok bir gazetede ilan çıkkan indi. Mene 66 yıl birge turgan gaileni şakırabız.
Килеге сезнең турында язабыз дип инде. Хай килә бер гаилә. Хатыннан сырайлар. Ничек булды менә сез? Ничә еллар бергә тордыгыз? Бер тапкыр да әлләшмәдегезме? Юк ди. Кышкырышмадыгызмы? Юк ди. Ничек ул булды ди? Ну, менә без ди язылыштык ди, чыктык. Атка утырып барабыз ди инде ди, арбага. Ат бара-бара толпынып китте ди, ирем әйтә ди, бер ди. Дагын барабыз ди, тагын толпынып китте ди, ике ди. Üçüncü тапкыр барган тәү талпка ит алды да, мылтык алды, атып үтерде ди атына ди. Мин диң әйтеп, син ничек аттың аны, ни үтердең сен ди? Ирем бырылды, мен әйтте ди, бер. Ана мылтыгы законный булды микәнсең? Ирләр шулайрак шулайды. Теге ну хатын-кыз шулай бик ни, кызык халык бит ул. Бер хатын ирем бит магазинга кибеткә чыгарып җибәргән. Бар әле бәрәңге алып кайталы дип. Чыгып киткән. Шуннан соң күршесе йөгереп кергән. Хатын күрше хатын инде. Тегесе җылап утыра икән инде. Нәрсә булды? Белә иремдә бәрәңге алырга кибеткә чыгарып җибәргән, машина бергән. Күршесе, яра буршылма, дөге генә пешерсең дип әйтә ди. Сәлам юллыйм. Сез дускайым Җавиткә. Рәхмәт инде чакыргансың, тагын бер кат кәмиткә. Капка төпләрен гөрләтеп, Җавит дускай җыр суза. Үзе бии, үзе сөйли, гомеркәйләр тиз уза. Усса-уссын гомеркәйләр, үкенешкә калмасын. Сыклансын барча дускайлар, күңелкәйләр шатлансын. Режиссерлар, продюсерлар яздыралар кәмитне. Ызын булсын гомеркәйләр, күтәрикче кәефне. Кеше күңеле тирән диңгез, йөзәсең карапларда. Безнең чырлар үрнәк булсын сөйләргә тарихларда. Мә, сиңа. Аларга бу үбешергә кирәк. Мәхәббәт булгач, үбешергә кирәк ди. Кышкырыгыз, әши! Рәхмәт. Жылы җәйләр үтә, тагын көзләр җитә. Сары яфраклы ут көзләрдә мине көтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер яңагым, елларым үтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер яңагым, елларым үтә. Тагын көзләр җитә, күңел назлары көтә. Салкын көзнең ашы җилләр бәгырне үтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер яңагым, елларым үтә. Yıllar üte, ömür gözüm cidde. Ekul kamanım ütlenim, yüzüne güte. Ömürler tez üte, kaytmazsa deyip gide. Sütte ömür yıllarım, yıllarım üte. Ömürler tez üte, kaytmazsa deyip gide. Sütte ömür yıllarım, yıllarım
Ай, мин улай бірні яратам, жәмәғат. Ол бүтін үйде де бар. Шума. Шундай бик жойлай бірінді ол. Диалектларда бұлай deyip әйтәләр. Тақта түбәдә һәр яклап, салам түбәдә козырек янында катлап кагыла торган тақта. Сез йорт салган кешеләр бит инде? Рамил салдыңмы йорт тикмәле? Салына. Салынамы? Ренат, сен йорт салдыңмы? Агач утырттыңмы? Малайың бар инде? Салдым. Аллага шөкер өйләнгән. Ядәт. Ey qara күреп bildim. Тақта түбәдә һәр яклап, салам түбәдә козырек янында катлап кагыла торган тақта. Монсы уйлар өчен хәтта улай берне йотып та була. Ошап, йотып. Петушок. А? Петушок. И Алла кайым. Әтеш. Хатын кыз ярата инде аны беләр эш итәргә. Ай, хатын кыз ярата инде. Һәр өйдә дә бар. Өйдә хатын кыз бар икән, бу әйбер бар. Тамашачылар әйтми. Шума. Аның мындый да була, размер буенча мындый да була. Ну мындый булмастыр инде аның. Мындый да була. Уклаумы не? А? Уклаумы. Ай, Гөлнара. Аны хәтта юталар дигән сез хәтерегез кайсы бер кешегә әйтәләр, без уклай юттым әле, турбасы биргән кешегә. Ай, Гөлнара, син Гөлнара тукмаш кисәсеңме соң? Тукмаш басканың бармы? Бар. Кабыр басканың бармы? Бар инде. Хәзер күбрәк әни баса. Вакыт юк. Теге хатыны Bu iri xəyir qurqыныш инде. Qurqабыз ирешин. Хатыны кибеттән уклау күтәреп кайтканда ире ник син өйгә мебель ташыйсың да, Өйдә ашарга пич юк дип әйтәди. Син мебель аласың дип әйтәди. Шуңа күрә бу бик кирәк әйбер. Нара, моны бит былай гына бирмиләр. Моның өчен башта җәза үтәргә кирәк, име? Или жар, или такмак, или мәзәк, или бию. Ярыймы мәзәк? Мәзәк белән генә кута. Яратам мин мәзәкне. Суда мәзәкне яратам. Уклау темасы. Юк, монда рактырым, курка башлана. Кичти хәзер мондай гаилә инде. Әти кеше телевизор каршында, диванда ята, әни кеше кухняда нәрсәдер гел эшләп йөри, бәлки шул уклау беләндер инде. Шуннан кичкенә генә малайлары горшокта утыра икән буларның. Шуннан икенче бүлмәдән кычкырады бу. Әней дип кычкырады. Ха бу әни кеше эшләрен ташлап жүгереп килгән инде. Нәрсә булды улым? Нишлисең? Ник кычкырасың дигәчтен. Әней, әтине чакыр әле дип әйтәди. Безнең тормыштан монсы. Менә шулай иттереп ике эт сөйләшеп утыралар икән. Шулай иттереп. Шулай иттереп утыралардар, тегеләй иттереп утыралармы? Берсе сорый икән. Менә карале. Син менә бик усал, явыз, кешеләргә өрәсең дә өрәсең. Тегесе әйтә: "Юк, киресенчә, мин бик әйбәт, бик яхшы. Утырам мин менә үземчә шундый эт инде мин. Кешегә генә сиздермәскә тырышам. Нигә алай ди? Эш урынымны югалтудан куркам ди." Талпынып ұшасың, көкләрне құшасың, җилләргә сибелә толымың. Ашыкма, китмәсин яшьлегем иртәсе, күңелдә кабына яктымың. Ашыкма,
gitmesin yaşlığım irtesi Көңелде қабына яқтымы Қадірлі ұл кешелер изреткен құшақлар битлерні иркәли тұлымын Яшілігім гүлләрі сүйілу күннәрі Көңелде пир бәлә сірілімін Яшілігім гүлләрі сүйілу күннәрі Көңелде пир бәлә сірілімін Ул яшьлек яткәре, ул яшьлек яшьләре, хуш исле яландай тулымын. Жанымның жылысы, сагышның улысы, күңелдә тирбәлә яктымын. Aşkıma gitmesin yaşlığım irtesi Көңелде bir bele yaktımın Aşkıma gitmesin yaşlığım irtesi Көңелде gül yaşı yaktımın Көңелде гүл яши яктымын. Aferin. Ayrınak. Ayrınak. Ah moңлы гаилә. Sizning bilan shod menim ko'ngildarim tog'da shunday shodlik bilan o'tsaydi umrlarim tog'da shunday shodlik bilan o'tsaydi umrlarim Şeşek atamayның ümbişlərində Almağışı şeşek atamayның ümbişlərində Almağış şeşegi kibik minim dus işlərimdə Almağış şeşegi kibik minim dus işlərimdə Ey dostlarım, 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 bağırlarım. Ey dostlarım, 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 bağırlarım. Yaşı ömürler bitti ütte, billigiz kadirlerin. Yaşı ömürler bitti ütte, billigiz kadirlerin. Billigiz, billigiz, billigiz kadirlerin. Canım. Ah! Ey, belki yine bulsanız da şu kadar tavuşka el çığa iken ha.
Olma bulsa şunday bulsun, bir seni bişke bullerdik. Olma bulsa şunday bulsun, bir seni bişke bullerdik. Dostun bulsa şunday bulsun, senin için bullerdik. Dostun bulsa şunday bulsun, senin için bullerdik. Hey, hop, hey, hop. Aferin. Ertege tugan günüm bitti. Qonaqdashik Nurullah. Qonaq jig'ash erkam senga mashaqqati zo'r bo'la. Ko'p dashmaymiz. Tegaytirmiz tugan tomashalarga. Şolayda qonaq ol. Turra kelir shabarga. O'zimizgina o'tkararmiz. Yo'l itersin mahroy. Tik vot tuyuk ishlaringni bugun bitirib qo'y. Toshi suvingni ko'paytib, o'tinda yor yetarlik. Ertaga tinishlab qina bo'lsin bayram etardik. Ertan mishni timalag'ash yog'arsin munchasında qomir filindi qo'ymassin. Yosarsın sumsağına bolalarını muncha kirtkeş, pişirirsin oşkına, alıp qaytırsın kızılını pişirirbiz. Azgına ötkerirbiz. Voy tirap tuğan gününü yerkem. Yürü qaraşlaring. Emin biraz yol etem. Kildi geldi Cevit'ke tımlarışın kemikler. Kildi geldi Cevit'ke tımlarışın kemikler. Uze oynay uze jırlı bigrak kızık Cevitler. Uze oynay uze jırlı bigrak kızık Cevitler. Bir yigitni kim qartayta, kim kiydira tübetay. Kim kiydira tübetay, biyitkende jırlatqanda, qartaytqanda şul tütey. Biyitkende jırlatqanda, şul tütey. Gideler. Sular ağa arıqtan. Sular ağa arıqtan. Kızlar zata barganda, qurqib qaşqan sarıqtan. Kızlar zata barganda, qurqib qaşqan sarıqtan. Zaman ağır deymi geli, oyunukta gülü geli. Oyunukta gülü geli, iki tapkır yaşamayız, kaderin beli geli. İki tapkır yaşamayız, kaderin beli geli. Asa. Anlausuz bu gece kayını Cevit nişik tınlatkan. Cevit nişik tınlatkan. Traktörüne oturup tarttırıp alıp kaytkan. Traktörüne oturup tarttırıp alıp kaytkan. Bir ayga iki mertebe qaytaram min zarplatni. Qaytaram hizmet haqqım. Ayga iki tapqırgına yılmaya benim hatın dey. Yılmaya benim hatın. Hennekile avtomobil tiyegenler kıyarlar. Tiyegenler kıyarlar. Burununu bir ko'tarma, şilegilip koyarlar. Burununu bir ko'tarma, şilegilip koyarlar. Ortak bana şulay ekan o. Oyna dostuma garmonunu tarttan üstüne tartın. Tarttan üstüne tartın. Sandıqaşlar verince Kırsız ağlardan da artık. Sandıqaşlar Verince kırsız ağlardan da artık. Sandıqaşlar verince kırsız ağlardan da artık. Tıpır tıpır bir basmağaç bir bulamın ne yol. Tıpır tıpır bir basmağaç bir bulamın ne yol. Yüreğimni yandırmağaç bir bulamın ne yol. Yüreğimni yandırmağaç bir bulamın ne yol. Haytır dertteyim la haytır dertteyim. Haytır dertteyim la haytır dertteyim.
аякларын талмасын. Толсын аякларын үкенечкә калмасын. Толсын аякларын үкенечкә калмасын. Хайтыр дәртәйем, хайтыр дәртәйем, хайтыр дәртәйем, хайтыр дәртәйем. Әйдә басайык әле, әйдә басайык әле. Уйнап көлеп җырлап биек күңел ашайык әле. Уйнап көлеп җырлап биек күңел ашайык әле. Хайтыр дәртәйем, хайтыр дәртәйем, хайтыр дәртәйем, хайтыр дәртәйем. Алмаларны кәрзиннәргә матурлап тутыралар, алмаларны кәрзиннәргә матурлап тутыралар. Аяк киемнәрен жәлләп биеми утыралар, аяк киемнәрен жәлләп биеми утыралар. Хайтыр дәртәйем, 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 хайтыр дәртәйем. Bitti mi lan? Ay rahmat. Hürmetli dostlar, hürmetli tamaşaçılar, konaklarımız. Zor iti bir rahmat, kapkatının kilip bizegen, yemlegen işe kilecekte de şurasılar nasip olsun. Zor iti bir rahmat. Давай.